Хөрмәтле авылдашлар, әйдәгез әле безнең килгән мөхтәрәм кунакларыбызга тагын бер кат көчле алкышларыбызны бүләк итик әле. Бүген бездә зур сөенеч, улы бәйрәм, тантана, шатлыклы һәм көтеп алган зур вакыйга. Ниһаять үз эченә китапханәне дә, клубны да сыендырган барлык уңайлыклары белән күп функцияле үзәк бүген ишекләрен ача. Бәйрәмебез белән котлау өчен сүзне Айдар Фаслах улы Салаховка бирәбез. Көтеп алынган, инде бик узак бергәләп бу вакыйганы көттек. Бүтән район белән, бүтән авыл белән менә шушы бүгенге бинаны инде ясап бетердек. Инде аның тарихын инде әз генә искә төшерсәк, менә бу элек булган зданиенең инде культура йортын тоже ремонтлау пландайы. Но карап торганда вроде аның тышы бар кебек, но инде аварийный булгач санадык та, инде может быть яңа клуб дип башта башлаган ик менә элекеге проект ул инде кичкенә Тулбай авылында салдык. Вроде әзрәк кебек инде, кичкенәрәк кебек. Менә сезнең авыл җегетләре Ринат белән, аннары Камил Ремешләр, Фазыл, әйдәгез инде булгач әзрәк озынайтып, киңәйтик дип, менә шушы проектны үзгәртеп, шушы клубны бүгенге көндә безнең менә үзебезнең төзүчеләр Алексей, андадыр инде булаймы, бергәләп бүтән район белән менә юлларын, кырларын матур итеп эшләп неттек тапшырдык, бүген тапшырабыз дип әйтергә булайын. Гомумән алганда бүтән республика буенча мондый программалар дәвам итә. Әз генә озаграк сузылды. Без инде тиешенчә эшләп бетергә, аны инде тиз-тиз генә эшләп тапшырырга да булыр иде. Шушындый ук улрак кына клуб Тәкермәндә быел менә салынып килә. Тәкермән авылында анда тоже иске аварийный клубы 2нче елга дәвам итәчәк. Гомумән менә бу 40 өлештән торган президент программасы, анда инде садиклар да бар, анда инде клублар да бар. Менә сезнең ФАПында күренеп тора. Анда инде менә юл программасы Алла бирсә 2нче елга сезгә планда күз алдында тотабыз. Наконец-то бу президент программасы менә шушы үзебезнең Рустам Нургалиевич тарафыннан расланган программа дәвам итә. Менә Азат Киямыш хәзер безнең депутат, элек хөкүмәттә министр иде. Хәзер дә ул шушы эшләрне карап тора, беркетелгән безнең куратор районда. Аңа бик зур рәхмәт. Бу эшләрдә, менә жол эшләрендә, газ, анда мәктәпләр ремонтлау, ул инде постоянный Казанда бында ерак без 300 километр көн сайын йөреп булмый. Азат Киямыш постоянный режимда ул инде тота. Гомумән менә министерствога рәхмәт, культура министрлыгы тарафыннан бу эшләр инде башкарыла, аның җитәкчелеге нигезендә. Бусы булса менә республиканский, Тәкермәннеке российский программалар белән эшләнә. Ансында 15 декабрьдә Алла бирсә бергә ачырга җыенабыз. Гомумән алганда шушындый уңай эшләр киләчәктә дә дәвам итәрбез бергә. Сезне барыгызны да шушы бәйрәм белән. Мин чын күңелдән сезне котлыйм, шушындый бүген яңа клуб бинасы ачылу белән. Инде Айдарфазыч әйтеп китте, мондый безнең программалар, мондый эшләр бүтән үзебезнең республика буенча күптән эшләнеп килә. Хәзер инде менә белгәнегезчә карагансыздыр, укыгансыздыр. Нидә Медведев Россиянең хөкүмәт җитәкчесе совещание үткәрде по развитию села до 2030 года. Значит, анда инде ул программада менә шушы программаларга Россия акчаларын күбәйтеп 300 миллиардка җиткезеп, менә юлларга, суларга һәм нинди эшләр кирәк безнең бүгенге авыл кешесенә шушы программа кабул итәчәк. Сез беләсез, безнең авылда инде авылларда яши 25% якын кеше, бүген инде менә 140 миллион булса, иде Россиядә шуның 25% 30 миллионнан артыгы яши авылларда. Шулай булгач ул бик күп сан. Әйтәсем килә, бу эшләрне Алла бирсә тизләйтеп, тизрәк шушы юлларны, суларны, бүтән эшләрне программалар кертеп эшләргә исән-имин булырга кирәк. Мин сезне котлыйм, барыгызга да исәнлек, саулык, алда көннәр матур булсын. Элек халкы бик матур клуб ачабыз бүген, чыннан да бу инде безнең республикада шушы клублар
түзүклөндүрүү боюнча бик зор иштер алып бара. Биздин республика президентибиз Рустам Эмомалиевич Миникулов кол астында ушу программа иштеп келе. Быйыл биз 21 клуб түзөбүз. Республикада 40 клубтар ремонтладык. Мен да районда бик актив катнашам бул иште. Али шундан тыш район жетекчилери турышлыгы менен Россияда биринчилерден болуп, сиз федераль национальный проект такырдыгыз культура исемli takırmendaşında big zor big motor klub tüzüldü. Zaklama yaşanır. Bu indi klublar tüzü ağıl halkına көңіл ашырға, yol итәргә, ижад белән шөгыльләнергә мөмкинлекләр бирә. Bu klubta big motor итеп эшләр дип ышанабыз. Бөтенегезгә исәнлек, саулык, тазалык, иң изге теләкләр бәйрәм белән. Сәнгәндә клуб мөдиренә шушындый президентыбыздан бүләк сертификаты бу 100 меңгә оборудованиега шушындый бүләкне тапшырып китсәгә. Рәхмәт матур теләкләрегез өчен. Бусы инде менә символический ачкыч. Куанышы булсын бу йортның, менә шулай авылдашлар җыелып, инде Yol günlerinde birgelep, matur itip, şu binada türlü şaralar ütkərgə yazsın, barızğa da isenlik, sağlık yem. Buş olmasın. Nihayet bizning binamız aşıp deyip yıkılan itemiz. Hayır, burada peki kalıp bitan bu. Sen misin? Bibliotekte bulsun deyip, biz bana uzun ayıttı. Kompüterlara, neleri, rahmet, neleri var olur. 85 orunda oldu. Hiç de ko'nglim ochilmasmi o'z-o'zimni ko'ra olmasha ruhim qishsa shu vaqtda men qo'lima kitob olam onun izgi sahifalarini axtaram o'qib borgan har bir yo'lim har bir so'zim bular mening yo'l ko'rsatuvchi yulduzim ishonishim ortar mening o'z so'zimga umid bilan qoriy boshlaymiz kelajakka İstemesiz yaşayız biz Allah'a şükür İstemesiz yaşayız biz Allah'a şükür No indi mine sam dili bek yoqti bo'lgan, bek matur, bütün nelari to'g'ri kelgan. Mana kengaytdik dedik bit endi bibliotekasi da uzun aytdik. Avul klubi degi sizning avul uchun bunda baribirda endi bir ko'pmi bizning 160-180 xo'jalik bar kishi qayta kete akkuratный gina shunday binolar kerak endi. Aning bar ulusi uning mashaqqatida ko'proq mana ulu binolar da solib qaradik. Mana Igor Alexeyevich nidan kelgan Воровскийдан ulda shushlay Rinat kebek birlikte kichkinagina klubdan boshlagan edik biz anda полицейский домикта шунда ішіне кірді, фабта кірді анда, оларның нефтяниклар болғаш, как нефтяники, у них возможностей побольше, тут поскромнее, но всей деревней вот в таком качестве, молодцы, значит, Алексей вот Ищеряков, мы еще его напомним так, ведь они достойно поработали, орысша сөйлейм, Алексей біздің орыс не болғаш енді, оларына да, біздің түзушілерге де, строителям тоже надо должное дать. До крупинки, до запятой, вот до, как сегодня президент сказал, каждый объект должен быть на уровне, значит, президентского. У нас принцип в районе, вот любой объект можете посмотреть, последние годы до запятой делают. Вот ребята в этом году 2 школы отремонтировали. Значит, новый садик построили, это в этом у нас микрорайон элеваторный. Вот считайте, кадетскую школу, значит, отремонтировали. Вот Юдин Егор Алексеевич во главе 3-ю школу, 2-ю школу. У нас в очереди 1-я школа. Одним словом, вот положительные моменты, те, которые мы создаем в районе, они все для народа. Bütün işlеген işlerimler özümüzün halkı için de işleyimiz. Gelecekte de şunday oңай, dürüst işler kubrak bulsun, alğa taба birge devam ederge. Gülüp avlı, kup
функциональ үзәгенә оештыру техникасы алу өчен сертификат тапшырыла. Сертификатны тапшыру өчен Илгизә Гарафетдин кызына. Рәхмәт, бик зур итеп рәхмәт. Сәхнәгә Минзәлә муниципаль башлыгының мактау кагазы белән бүләкләнү өчен Минзәлә муниципаль районы депутаты Маулин Ринат Рафис улы чакырыла. Әйткәнемчә, клубны кичкенә генә проекты кичкенәрәк, менә стенасы намлары, узынлыгы да кичкенәрәк кенә Ринат инде әйтте. Җегетләр бер эшләгәч инде эшлик, яңадан тагын клуб салып булмас, үзем дә ярдәм итәм дип, шуңа озаккарак сузылды. Аның проектын үзгәртеп, кире экспертизалар ясаганчы 1-2 ай үтеп китте. Без инде аны сентябрь айында 30 августка көйләгән ик ачырга дип. Менә шушы нидән инде, соң булса да оң булсын, зато киңрәк булды, озынрак, менә шушы хәтле кешене сыйдырырлык булды. Менә шундый җегетләр булганда, алга таба да яңа объектлар сезнең авылда да әле эшләр безнең күз алдында тотыла. Менә жол әйткәнчә, благоустройство, парклар, алга таба бергәләп дәвам итәргә. Рәхмәт, Ямат. Рәхмәт, бик зур итеп. Район башлыгының рәхмәт хатлары белән бүләкләнү өчен сәхнәгә чакырыла. Узак еллар һәм нәтиҗәле хезмәте өчен Гөлек авылы китапханәсе җитәкчесе Закирова Гөлнара Мөнир кызы. Әйдәгез әле, рәхим итегез. Тырыш хезмәтегез өчен сезгә тагын бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур итеп. Күп функцияле үзәкне төзүдә актив өлеш керткән намуслы хезмәте өчен СК Спектр төзү оешмасы монтажчы Камалов Рушан Рашитович. Рәхим итегез. Гарипова Хатирә Мин Салих кызын чакырабыз. Әйдәгез, рәхим итегез. Рәхмәт сезгә бик зур итеп. Истәлеккә фотога төшәбез. Тагын бер кат көчле алкышлар. Благодарностью Министерства культуры Республики Татарстан за активное взаимодействие с органами муниципальной власти награждается директор общества с ограниченной ответственностью СК «Спектр» города Мензелинска. Добро пожаловать. Ищеряков Алексей Владимирович. Спасибо вам огромное. Рахмат бик зур итеп. Бүген иң матур биюләрне биеми мөмкин түгел. Бәйрәмебезгә ям, күңелләребезгә дәрт истеп торган күбәләктәй очып биюче кызларыбызны каршы алыгыз.
үшін зур сүйініш. Ауыл халқының рахметлері шексіз. Шушы ауылда туып өскен. Бүгінгі күнде 3 ауылны бірлештірген Урыс ауыл жерлігі башлығы Фазыл Мүнір улы Маулинға береміз. Әйдәгіз, рахмет етіңіз. Енді мына 4 ел ішінде екінші шундай өзекні ошабыз үкімет программасы негізінде түзілген, республика программасы негізінде түзілген. Айрықша бірінші рахматтарымды білдірасым келе республикамыз президенті Рүстем Нұрғалиевич Миннехановқа, кабинеттер министрлі жетекшілеріне, Дәулет Советі депутаттарына, шулай ук бірден Россия фракциясы депутаттарына, енді ұшуш проектларны әтәруші, шулай ук мәдәниет министрлігі жетекшілеріне рахматымны білдірасым келе. Енді мына үшінші, енді шулай біздің Алгөлік ауылында мен де өзім үш клуб қатыры келдім, небетасы келе, ескі ауыл клубы бар де біздің шушылай кішкіне, тәбінек, матур, көңілі, жылы клуб еді. Аннан соң түздігі мына зорына түзділер. Енді анам сырватында біз енді шулай кішілер клуб еді, бала-чағалар шулай тізленіп отырып, ескі клубта кино, концерт бар едік. Бір жылы уютный еді дегенде енді екіншісін түздік мына енді ол Yağış табылған менен біз бізге белгілі түгіл деп әйтем енді 15-лер машина көмір яқсатта ол көпмі жылтып болмады. Енді шуннан енді салқын, үске Нитте де башлады, енді аварияға да хәліне келе башлады. Енді газ кірсек те, мен рахметімді айтасым келе, енді біздің шушы ауылға концертларда келмей башлады. Енді өзіміздің коллектив біләңгіна, өзіміздің мәдәниет, зал клублар, қызлар біләңгіна енді концертлар қойып, шылай ауылшысының көңілін көріп яшадық. Енді біздің өтініші біздің негізіне көріп, район жетекшілері Ойдар Қыслашқа, Камеремевшқа біздің рахметін айтам енді үкіметтің программасына Гөлік ауылына керек деп табып, кіртіп жібердік. Енді зор айтуына енді тағын бір қатыр рахмет айтып кетеміз. Өзінің авторитеті, өзінің дәрежесі білән тәргіш берген, өзінің финанс не білән шулайық бүгінгі біздің концертта бөлек біздің бүгінгі беремге бөлек концерт алып қайтқан Маулид Ринатқа біздің рахметімді білдірасым келе. Слова благодарности хочу сказать строительной бригаде, строительной компании «Спектра» в лице директора Алексея Владимировича Черякова, который наши прихоти, который есть, да, слушал, своевременно, качественно построил нам такой красивый, уютный клуб. Спасибо вам. Рахматларымыз жеткіресім келе, ұшындағы зав клубларға, ауыл советі қызларына уақытында жиырттырып, шулай тәртіпке салып, уақытында ошу тонтанасына әзірлегендер үшін. Мәден яңағына ішлей башлаған зав клубымызға елгізеге ауылдашыларға шулай мотор клубымызына мотор етіп соқлап тұрып, жемірмейше деп етемінді, таратмейше гіл бейремдер өткеріп, мотор етіп ешерге естім. Тауын бір қатын барығызға да сәлемәттік дейін, кәндік саулық, дүниеларымыз тыныш, көклеріміз ояз болсын. Nazlı bir şeker
Ана бірден берем туған жерім келегім білгәйле Минемнен сыйпап еткәли Мойы йомшак җиле Минемнен сыйпап еткәли Мойы йомшак җиле Öğrengelik kız dağları Sizde benim huylarım Gürletip birge öpkeri Yemli savan duylarım Yemli savan duylarım Birden benim tuğan birim Gelegim